إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны юктан бар кылып, шушы дөньяда иң хөрмәтлесе итеп адәм балаларын дөньяга китергән һәм җирдәге, күктәге булган, судагы булган бөтен нигъмәтләрне, бөтен барлыкны адәм баласы өчен барлыкка китергән, үзенә генә гыйбадәт кылып яшәргә әмер иткән һәм үзенә генә ышанырга, үзенә генә тәвәккәл кылырга, үзеннән генә куркырга, үзен генә яратырга, Үзен генә олыларга әмер иткән Аллаһ Раббыбызга. Шөкер итеп яшәгез дип әмер иткән Аллаһ Раббыбызга. Шөкер итсәгез арттырып бирермен, дөнья һәм ахирәт бәхетле итәрмен, газаптан коткарырмын, шөкер итмәсәгез, Көферлек кылсагыз, зарлансагыз, ул вакытта газабым каты дип кисәтеп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә Җир йөзенә яктылык итеп җибәрелгән, тугры юлны күрсәтүче итеп җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ла тузакку анфусакум, һуа а'ламу биман иттака." Үзегезне үзегез мин гөнаһсыз, мин пак, мин чиста, гөнаһым юк дип әйтмәгез. Хуа а'ламу биман иттака. Аллаһ Тәгалә бик яхшы белеп торучыдыр кемнең тәкъва икәнлеген ди. Аллаһ Тәгалә яратмый кешеләрнең үзләрен үзләре аклап, паклап, минем гөнаһсыз дип әйтүләрен. Ләкин Аллаһ Тәгалә әмер итә калебләрне чистартырга, калебләрне пакларга. Менә без җәмәгать ишетәбез зәкәт дигән сүзне. Нәрсә ул зәкәт? Без әйтәбез зәкәт садакасы диеп. Ә нинди ул зәкәт садакасы? Һәм гомумән нәрсә ул зәкәт? Зәкәт ул малыңны чистарту дигән сүз, паклау. Әгәр дә бай кеше үзенең малыннан зәкәт садакасын бирмәсә, ул аның малы пычрак була, харам. Әгәр дә шушы бай кеше елына бер тапкыр түли торган шушы байлыктан зәкәт садакасын бирсә, зәкәт дип атала һәм малын чистарта. Чөнки аның бирергә тиешле малы бирелмичә калса, малын харам кыла һәм аның малының бәрәкәтен җибәрә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, зәкят садакасы дип әйтә. Ва акамус салата ва атауз заката. Намаз укыйлар ди һәм зәкят садакаларын бирәләр ди. Ләкин җәмәгать тагын бер зәкят бар. Ул калеб зәкяте. Калеб күңел зәкяте. Аңа күп кеше игътибар итми, чөнки ул күзгә күренми торган әйбер. Хата гөнаһларны күрмибез. Ләкин ул җәмәгать сеңә калебкә. Калебеңне пычрата. Калебең пычрана күз аша кергән гөнаһлар белән, тел аша, колак аша кергән гөнаһлар белән калебең пычрана. Калебтә кара нокталар бу хасил булып тора. Бер кара нокта, икенче кара нокта. Һәм шушы бер вакытны калебеңне пычратырга мөмкин. Бөтенләй кап-кара хәлгә китереп җиткерергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә калебләрегезне паклагыз ди. Кыямәт көнендә, кыямәт көнендә һичшиксез булачак кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Яумә ла янфагу малун ва банун. Сезгә файда китермәс малыгыз Һәм балаларыгыз ди. Балаларым хакына, мәсәлән, балаларым хакына. Малым хакына дип әйтеп, котылып булмый газаптан. Кемнәр котыла? Илля мен аталлаһа биқалбин сәлим. Аллаһ янына сәламәт калеб белән килгән кешеләр генә котылыр ди. Чиста калеб белән килгән кешеләр генә. Аллаһ Тәгалә карый калебкә. Моның калебе чистамы, юкмы? Калебем чиста дип йөреп кенә булмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дога кылган. Аллаһумма Эй Аллаһым, әти кальби тәкъваһа. Эй Аллаһым, бир минем кальбемә тәкъвалыкны. Гөнаһлардан саклануны бир. Моны кем сорый, җәмәгать? Моны дөньядагы иң хәерле кеше сорый. Ә без әйтәбез, минем калебем чиста. Ә пәйгамбәребез әйтә, калебемне чистарт ди. Вә зәккиһә, менә җәмәгать, зәккиһә, зәкәт. Калебемне чистарт, Раббым ди. Әнтә хайрун мән зәккәһә. Син аны чистартучыларның ди, иң хәерлесе ди. Калебне чистарту Аллаһ Тәгаләнең эше. Без сорарга тиешлебез. Сәбәбенә керешергә һәм Аллаһ Тәгаләдән сорарга, калебемне чистартсаң иде дип. Җәмәгать, нинди чирләр, нинди пычраклар, нинди чирләр бар калебтә? Без аны чир икәнен дә белмибез. Менә врачка барабыз, башыңнан алып аягыңа хәтле ул сине кертеп чыгара, диагностика ясап. Бөтен чирләрең язылган, шушында сиңа кагазын бирә сиңа. Диагноз. Менә сиңа шушы чирләрне дәваларга кирәк ди. Ә нинди чирләр бар кешенең калебендә? Иң зур чир, иң зур чир кешенең калебендә ул ширк. Ширкне кеше өйрәнеп, бу җәмәгать тәүхид, тәүхид, тәүхид дигән сүз бер Аллаһка гына гыйбадәт кылу. Дөньядагы ислам шәригатендәге иң зур фән ул тәүхид. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә генә кеше гыйбадәт кылмыйча, башка берәүгә дә гыйбадәт кылса, күңелен бирсә, өметләнсә, таянса, курыкса, яратса, сораса Аллаһыдан башка бүтән берәүдән дә, ул кешенең җәмәгать калебендә иң зур чир ул ширк. Многобожие дип атала инде ул җәмәгать. Экстрасенсларга барса, күрәзәчеләргә барса, сихерчыларга барса, Йолдызлар сөйли дисә, гороскопны укыса һәм башкалар. Ширк, Аллаһ Тәгалә генә белә торган әйберләрне бүтән кешегә дә, бүтән әйбергә дә кайтарса, ул да белә дип әйтеп. Бу була җәмәгать. Иң зур әйбер, бу кешенең калебе пычрак. Ширк. Менә җәмәгать кеше шушыны белергә тиешле иң беренче чиратта, калебен чиста кылыр өчен. Бу иң зур пычраклык һәм бик зур золым. Золым нәрсә ул? Үзеңә үзең явызлык кылу, золым, несправедливость дип әйтәләр. Аллаһ субханаһу ва тааля. Икенчедән, шушы ширккә ияреп йөри торган әйбер, ул рия гамәл, рия. Показуха, кеше күзенә күрсәтеп нәрсәдер эшләү, гыйбадәт кылу. Рия гамәл. Урысча әйткәндә, показушное поклонение. Кеше күзе күрсен дә мактасын дип әйтеп, сине мактасыннар дип әйтеп, гыйбадәт кылуың. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Я әйюһәлләзина аману, ла тубтилу садакатикум бил манни вәл әза. Садакаларыгызны, эй мөмин мөселманнар, юкка чыгармагыз ди, мактанып һәм аннары ахырдан сөйләп йөреп. Нинди мисал китерә? Әгәр дә ди шома таш өстенә ди туфрак салсаң ди, ул туфракны көчле яңгыр килеп ничек юып алып китеп ташны чип-чиста калдыра, нәкъ шуның кебек ди сезнең гамәлләрегез юкка чыга ди. Рия гамәл. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шуның хәтле каты яратмый торган әйбер, бу кечкенә ширк дип атала. Ни өчен? Чөнки син гыйбадәтеңне бүтән зат өчен багышладың. Менә нәрсәдән чистартырга кирәк калебне, җәмәгать. Гамәлне кылу авыр түгел, гамәлне кылу. Садака бирүдә, намаз укуда, хаҗга баруда һәм башкалар да, корбан чалуда бернинди авырлыгы юк. Ләкин авыр нәрсә? Калебеңнән шушы чирне чыгару. Тәнең авырып китсә, бер тешең сызласамы, башың авыртсамы, йөрәгең авыртсамы, кан басымың күтәрелсәме, шикәр чиреме, дәвасы бар, җәмәгать. Ләкин иң авыр дәва ул калебеңне дәвалау, калеб. Чөнки калеб ул безне өнди нәрсәгә? Ялкаулыкка, менә шушы рияга, мактануга һәм тагы бер әйбер бар, җәмәгать. Кеше үзе үзе белән, үз-үзе белән гаҗәпләнергә мөмкин. Үз-үзе белән. Үз-үзе белән гаҗәпләнергә мөмкин. Карале, мин нинди кеше? Мин күптән намазда бит инде. Мин күптән бит уразада. Күптән мәчеткә йөрим бит инде мин. Күпме садака бирдем, күпме корбан чалдым, хаҗ да кылдым. Гыйлем дә алдым. Гуҗб дип атала, гаҗәпләнү, чир. Аллаһ Тәгалә яратмый торган әйбер. Чөнки Аллаһ Тәгалә сиңа бирмәсә, мәсәлән, хәтер, хәтер дигән нигъмәтне алса, синдә ул әйбер белән берсе дә булмаячак. Хәтер юк. Бетте. Зиһен юк. Акыл юк. Бер нәрсә дә юк синдә. Бөтен нәрсә Аллаһ Тәгаләдә. Чөнки Сөләйман алейһиссәлам каршысында, каршысында күрше патшалыктан, күрше патшалыктан аның хезмәтчеләре, аның җеннәр хезмәт итә анарга. Күрше патшалыктан Йеменнан, Йеменнан. Сөләйман пәйгамбәр Палестинада анарга алып киләләр. Йеменнан ул кәфер булган патшаның тәхетен, трон, зур тәхет матур. Күз ачып йомган арада, күз ачып йомган арада. Һәм ул үз-үзе белән гаҗәпләнми. Нинди көчле, нинди власть миндә дип әйтеп мактанмый, нәрсә дип әйтә? Һәдә мин фадли рабби ди. Бу минем Раббым Аллаһның фазлы рәхмәте. Миндә бер нәрсә дә юк ди. Җәмәгать, җеннәр хезмәт итә. Водолазлар бар җеннәрнең. Бина салалар, күз ачып йомганчы. Бина. Небоскреблар. Энҗе мәрҗәннәр алып чыгалар, водолазлар. Дөньядагы иң зур патша. Һәм әйтә, Һәдә мин фадли Рабби. Менә җәмәгать ничек күңелне пакларга кирәк. Мин булдырдым түгел, җәмәгать. Карагы мин, миндәге көчтә, миндәге тапкырлык, миндәге зирәклек, минем бит бу хикмәт иясе, акыллы булуым аркасында шушылай булды бит менә мин. Уйлап эшләдем мин баштан ук, дип әйтеп. Мин акыллы кеше. Әлбәттә, син инкар итмисең акылыңны, ләкин бу җәмәгать Аллаһ. Һәдә мин фадли Рабби. Җәмәгать менә бу үз-үзеңә гаҗәпләнү бик зур гөнаһ. Әлхәмдүлилләһ дияргә кирәк. Әлхәмдүлилләһ, бу Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Болар бөтенесе җәмәгать гыйбрәт бу Коръәндәге аятлар. Сөләйман пәйгамбәрнең сүзе. Һәдә мин фадли Рабби лиябелуани әшкуру әм акфур. Бу Аллаһ Тәгалә мине сыный ди. Нәрсә эшләр икән Сөләйман? Мин шөкер итермен микән, әллә көферлек кылырмын микән дип сыный мине Аллаһ Тәгалә ди. Ничек көферлек? Ничек пәйгамбәр көферлек кылсын? Ягъни әгәр дә көферлек кылса, бу минеке дип әйтер иде. Карун шикелле, Карун бай булган һәм әйтә, мин моны гыйлемле булуым аркасында таптым, шундый дәрәҗәгә ирештем. Укыдым, укыдым да кеше булдым. Беркем дә миңа бирмәде, Алла да бирмәде, мулла да бирмәде, беркем дә түгел. Мин үзем көфер, күфер. Аллаһ бирде дияргә кирәк. Менә җәмәгать нинди зур хаталар бар һәм бу кешенең калебен пычрата. Калебен пычрата. Рия, показуха. Үз-үзеңә гаҗәпләнү. Ширкне әйттек инде. Саранлык чире, саранлык. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ман юка шухха нәфсихи фа улайка хумул муфлихун". Кеше үзенең нәфесенең ди саранлыгын җиңсә ди, менә алар котылучылар ди. Бик зур чир бар кешенең нәфесендә, саранлык чире. Саран. Уйлама, ди, саранлыклары сәбәпле, ди, бай булып яшәүче кешеләр, ди, алар үзләренә, ди, алар яхшы, яхшылык эшлибез дип уйласалар, ди. Уйлама алай, ди. Бәл һуә шаррул ләһум, аларга, ди, бу, ди, начарлык, ди, җәмәгать. Бик начарлык, ди. Җәмәгать, ни өчен нәфесебезне, шушы нәфес эчендә шушындый чирләр бар? Ни өчен без тәрбиялибез? Нәфес безне гел котырта начарлыкка, түбәнлеккә төшерергә. Нәфескә гел тормозга басырга кирәк. Мәсәлән, әле үрмәләп йөри торган бала, мәсәлән, идәндә йөри. Идәндә ята чүпләр. Энәләр дә булырга мөмкин. Төрле начар әйберләр. Ни өчен без анарга ирек бирмибез? Теләсә нәрсәне алып кабырга. Барып тегендә нәрсәнедер өстерәп төшерергә мөмкин. Нәрсәнедер өстенә кайнар әйберне тартып төшерергә мөмкин. Яки розеткага да тыгылырга мөмкин берәр кадак белән. Карап, карап торабыз җәмәгать. Ни өчен ирек бирмибез? Нәфес шушы яшь бала шикелле, тәрбияләнмәгән әле ул, белми. Шуңа күрә аны тәрбияләргә җәмәгать. Гомер буе кад әфләха мән зәккәһә вә кад хаба мән дәссәһә. Аллаһы Тәгалә Шәмс сүрәсендә кояш белән, ай белән ант итеп, күк белән, җир белән ант итеп, кешенең нәфесе белән ант итеп, ант иткәннән соң нәрсә дип әйтә? Котылды шул кеше ди, нәфесен әгәр дә ди, ул ди тыйса ди. Чистартса, ди, нәфесен, ди, калебен чистартса, ул кеше котылды, ди. Кад әфләхә, фәләх, хәйя алел фәләх диябез, котылырга ашыгыгыз диябез. Кад әфләхә, котылды шул кеше, ди, мән зәккәһә, кем зәкәт кылса нәфесен, ди, чистартса, ди, менә шушы чирләрдән. Вә кад хаба мән дәссәһә. Хәсрәткә төште шул кеше. Харап булды шул кеше, әгәр дә нәфесен пычратса ди. Менә шушындый чирләр белән җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да шушы ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, калебләребезне туктаусыз чистартып торырга. Аллаһ Тәгаләнең сөйләгән, иңдергән аятлары белән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйтеп калдырган нәсыйхәтләре белән, хәдисләре белән, аның сөннәте белән гамәл кылып, калебләребезне туктаусыз даими рәвештә чистартып торырга, паклап торырга Аллаһ субханаһу ва тәгалә насыйп итсә иде. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه.